Bu әтинең соңгы әсәрләренең берсе Әбрәкәй дигән аның әсәренең принтерда басылган язмасы һәм монда әтинең үз кулы белән ясалган төзәтмәләре. Менә күрәсезме, менә монда бу әти кулы белән ясалган төзәтмәләр. Bu әле куелмаган. Бу куелмаган әйбере. Киләчәктә куелачак. Алла бирсә. Рәхмәт. Бу бик безнең тарихи портфель. Моны әти бер 10 еллап күтәреп йөргәндер. Ул кайбер фотоларда күренә, яны танып була. Бу да менә бер ядкар булып музейда саклансын. Рәхмәт. Менә бу бик матур эшләпә. Бу Мексика сомбреросы. Моны әти безнең сез белгәнчә Пен үзәгенең татар Пен үзәгенең президенты җитәкчесе булып торды. Һәм менә Мехикода узган Пен конгрессында барган татар язучылары аңа менә бу сомбрероны бүләк итеп алып кайттылар. Бу да менә кайбер фотоларда моны күрергә була, әти киеп төшкән аны. Рәхмәт.